Әкиятта хакыйкать. Мәсәж тыңлайбыз. Хәниф Кәрим мактансык тавык. Гаҗәп бер эш булды безнең күршеләр. Аптыраны буны күргән кешеләр. Бер көн шулай хоры тавык уянан, осып сыгып, хәбәр алды дөньяга. Хәбәр алды. Бүген имеш хоры тавык эшләй алган гаҗәп зур эш. Һәм ул бик тиз осып менде лапаска. Әйтте, буга нисек хайран калмаска? Осып төште яһәт иркен урамга, кыткылдарга урын тыгыз булганга, унан киреп күрше бакса йорттарга канат кагып башланы кыткылдарга. Ябай хоры тавыктың бул эшенә аптырайдар бөтә якын күршеләр. Һәркем керә кызык итеп бул йортка. Әллә тидер калган алтын йомыртка? Гаҗәпләнеп йыелалар малайдар һәм уяны карыйлар. Шул сак һәрбер тавык быга ояла. Сыгаралар бер мәл теге уянан бәп бәләкәй йомыртка. Күренмәстә әгәр халһаң зур уска. Уның да юк тышы, ягъни кабыгы, быны халха халыр. Урман тавыгы. Сезгә әйтер уем минең бик асык. Эшеңдә яхшы эшлә һәм булма мактансык. Әкиятта хакыйкать. Мәсәж